Хатын-кызларның форумның төп мәсьәләсе булды хатын-кызларның иҗаты. Шигырьләр язумы, калфаклар чигүме, күлмәкләр тегүме, милли. Әмма күп кенә делегатлар, мин үзем дә шул кешеләргә кагыла инде миңа. Күп кенә мәсьәләләр, тел мәсьәләләре, мәсәлән, мәктәп мәсьәләләре. Берничә делегат, мәсәлән, Фәзия Байрамова, Ркаил Зайдулла һәм берничә тагын делегат ризасызлык белдерделәр. Төп темага кирелмәгән, чөнки ул нык зур тема, балалар татарча белмәү әлеге вакытта татарга нык кагылышлы. Шуңа күрә без дә шуңа ризасызлык белдердек. Һәм дә чыгышларда да күп кенә кеше шулай фикерләр алыштык. Бу чарада мин беренче тапкыр катнаштым. Минем шәхсән фикерем шулай, тел мәсьәләләре бу форумда юк дәрәҗәсендә булды. Бигрәк тә Фәүзия Байрамованың чыгышы, Башкортстаннан килгән Лилия Сәгыйдуллинаның чыгышы миңа бик ошады. Һәм шулай ук Перемнән килгән балалар бакчасы мөдире апаның чыгышы ошады. Тел мәсьәләләрен милли мәктәпләрне ачу аның турында мәсьәләләр кузгатылмады. Киләчәктә бу хаталарны төзергә икән дигән теләктә каламын.